Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш шығыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. 4 аяклы дуслар өчен хастаханә. Ветеринария медицина үзәге ничек эшләячәк, һәм ул барлык хайваннарны да кабул итәргә әзерме? Сер сүзне атагыз. Леногорскиның 7нче мәктәбенә чит кешеләр алмый. Биредә сынау проекты, контроль үткәрү пункты эшли башлады. Жаза урынына тәрбие, агач һәм металл эшкәртү, төзелеш материаллары җитештерү, теге участогы, колониядә тоткыннар нәрсә белән шөгыльләнә? Әлбәттә, ветеринария медицинасы үзәге ачылды. Корпуста хайваннар кабул итү, тикшерү һәм операция ясау өчен 4 блок каралган. Үзәк хезмәтләрне йорт хайваннарына һәм хуҗасыз калган 4 аяклы дусларга да күрсәтә алачак. Это немецкий померанский шпиц, кличка Витя. Витя исемле шпиц һәм аның хуҗасы Людмила Минахметова яңа ветеринария ярдәм үзәге ачылышына килгән. Бу йорт хайваннарын яратучылар, үрчетүчеләр һәм гомумән йомшакайлар сагында торучылар өчен мөһим вакыйга. Йортсыз хайваннарга шулай ук ветеринария ярдәме күрсәтеләчәк. Стерилизация һәм чиплауны монда башкарырга мөмкин булачак. Анализатор дает все информацию в чековом порядке. Кабул итү һәм тикшерү бүлмәсе беренче блокта урнашкан. Хайванга хирургия ярдәме кирәк дигән карар чыгарылганда, каталкада аны операция бүлмәсенә озатачаклар. Ул кирәкле дарулары булган суыткыч һәм башка җайланмалар белән җиһазландырылган. Процедуралардан соң хайван шәхси читлеккә урнаштырылачак. Алар реанимация кабинетында 8 дәнә. Биредә яктырту, җылыту, вентиляция җиһазлары, ультражәмәхә лампалары бар. 4нче блокта бирегә килгән машиналар санитар эшкәртелү уза. Үзәкнең эшчәнлеген 3 хезмәткәр, терапевт, хирург һәм санитар алып барачак. Бина Татнефть компаниясе гранты хисабына ремонтланды һәм җиһазландырылды. Йортсыз хайваннар тотылганнан соң 10 көннән соң үзәккә эләгә алачак. Бу үзенә күрә бер карантин вакыты. Үзәк эш көннәрендә иртәнге 8дән кичке 5кә кадәр эшләячәк. 4 аяклы авыруларны ял көннәрендә дежур табиб кабул итәчәк. Яңа уку елында яңа куркынычсызлык дәрәҗәсе. Леногорскиның 7нче мәктәбендә шәхси сак предприятиесе контроль үткәрү пунктын күз уңында тотучы пилот проектын тормышка ашыра. Хәзер мәктәпкә чит кешеләрнең эләгүе мөмкин түгел диярлек. Проектны республиканың цифрлы үсеш министры Айрат Хайруллинга күрсәттеләр. Прикладываем банковскую карту, загорается зеленая стрелочка и проходит. Да. Уку йортына ачкыч, банк картасын, телефон кушымтасы һәм Face ID ярдәме белән системага кирип эләгергә була. Тагын бер ысул бар, диспетчерга шалтыратырга мөмкин. Әгәр мәктәпкә үтәргә рөхсәт бар икән, ишек ачылачак. Пожалуйста, пропустите. Все. Пункттан үтмичә мәктәпкә эләгеп булмый. Койма аша үрмәләү дә ярдәм итмәячәк. Аның шикләре махсус нурлар белән контрольлә тотыла. Шикле гамәлләр башкарылган очракта система шунда ук реакция бирә. Каравылчы барлык видео күзәтү камераларыннан кар яла. Шулай ук хезмәткәргә тиз җавап бирү төркемен тудыра торган стационар һәм күчмә сигнализация төймәләре бирелә. Айрат Хайруллин контроль үткәрү пунктының барлык объектларын игътибар белән карады. Проектның бәясе 4 миллион сумнан артык тәшкил итә. Министр кораллы сакчы яллау арзанрак булмасмы дигән соравына да җавап алды. Ел буе бер генә кораллы сакчы тоту да проект бәясеннән артып китәчәк дигән нәтиҗәгә килгән белгечләр. Бу Россиядә бердән-бер контроль үткәрү пункты, аңа тиңнәр юк. Турникетлар ясалган материаллардан алып программа белән тәкъмин итүгә кадәр барсында Россия җитештерә. Проектның киләчәге нинди? Ул шәһәр читеннән чыга алырмы? Вакыт күрсәтергә тиеш. Әлмәтнең 5нче гимназиясе эре рейтинг агентлыкларының берсе үткәргән тикшерүләр буенча 2022 елда Россиянең иң яхшы мәктәпләре исемлегенә керде. Уку йортының уңыш сыры нәрсәдә? Пишем красив вкус. 5нче гимназияның һәр сыйныфында 1-дән алып 11-ләргә кадәр эш кайный. Мөгаллимнәрнең укучылар белән тырышлыгы быел тиешле бәя алды. Гомуми белем бирү учреждениесе Россиянең иң яхшы 50 мәктәбе исемлегендә 39-нчы урынга лаек булды. Директор Венера Бахавединова коллектив өчен яңалык көтелмәгән һәм сөенечле булды ди. Гимназиядә гуманитар фәннәрне, шул исәптән чит телләрне тирәнтен өйрәнәләр. Укытучым Алсу Василькина 2022 елда инглиз теле буенча БДИга 16 укучыны әзерләгән. Имтихан буенча балалар уртача 83 балл җыйганнар һәм 9 укучысының нәтиҗәләре 90-100 баллга җитә. Гимназия мөгаллимнәренең хезмәтен бәяләп бетергесез. Укытучылар мәктәп укучылары өчен хәзерге дөнья турындагы катлаулы сорауларга җавап эзләүдә беренче ярдәмчеләр булып торалар. Алга таба барча укучының теләгеннән торам. 5нче гимназияны тәмамлаучылар илнең иң яхшы югары уку йортлары, шул исәптән МГУ, СПБГУ, НИУФШ, РАНХИКС, КФУга эләгәләр. Бу мәктәпнең иң яхшы рейтингы булган шартларның берсе.
Тагын бер сыйфат академик уңыш. 29-11 сыйныф укучысының унысы мәктәпне алтын медальгә тәмамлаган. Мөгаллимнәр әйтүенчә, урта хезмәт һәм көндәлек тырышлык шундый күркәм нәтиҗәләргә китергән. Зәй егетенә батырлык өчен медале тапшырылды. Ул Донецк һәм Луган халык республикаларында махсус хәрби операциядә катнаша. Тулырак киләсе материалда. Энергетик мәдәният сараенда тантаналы чара район башлыгы Донецк һәм Луганск халык республикаларында махсус хәрби операциядә катнашкан зәй егете Егор Давыдовка батырлык өчен медален тапшырды. Батыр егет тәрбияләп үстергән өчен әти-әнисенә, укытучыларына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Хотел бы поблагодарить родителей, отца, маму за воспитание сына, окружение родственников. То, что рядом парень такой вырос, значит, и, конечно же, одним из первых, еще раз говорю, принял решение об участии в данной военной специальной операции. Тантанада шулай ук район хәрби комиссары Ойрат Әглемҗанов катнашты. Герой егетебез белән горурлануын билгеләп үтте. Егор Давыдов взвод командиры урынбасары булып хезмәт итте. 18 яшендә хәрби хезмәткә алына, 1 ел хәрби бурычын үтәгәч контракт төзеп, хезмәтен дәвам итә. Сержант дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Медаль тапшыру тантанасында махсус хәрби операцияләрдә батырларча һәлак булган поручик егете Дмитрий Милычкинны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Әлмәттә урнашкан 8-нче төзәтү учреждениесе кайчандыр республиканың көньяк-көнчыгыш төбәге өчен агач эшләнмәләре белән төп тәэмин итүче булган. Ул масса күләм тәртипсезлекләрдә кичергән. 1973 елда наркотикларга бәйле хөкем ителүчеләрне дәвалау өчен илнең бердән-бер колониясына әйләнә. Быел ул 60 еллыгын билгеләп үтә. Барлык бүләкләр бары тик алар өчен. 8-нче төзәтү колониясе хезмәткәрләре учреждениеның юбилей датасын 60 еллыгын билгеләп үтә. Мәдәният сараена ветераннар һәм яшь буын хезмәткәрләре җыелды. Сергей Конюхов колонияны 2020 елның августыннан җитәкли. Әтисе дә төзәтү колониясендә хезмәт иткән. Кайчандыр яшь лейтенант Әмин Хасановның хезмәт юлы 1971 елда төзәтү учреждениесендә башлана. Ул 6-7 ноябрь төнендә колониядәге масса күләм тәртипсезлекләрдән соң килә. Мен келген вакытта менің онда келемен 20 офицер еді. 86 елында кетті мен 137 офицер еді. Чөнки мен келгенде 650 кеше еді монда. Мен кеткенде 2473 кеше калдырды мен осужденных. 70-нче елларда колония наркотикларга бәйлеге булган хөкем ителүчеләрне дәвалаучы бердән-бер учреждениегә әйләнә. Ул Әлмәт агач эшкәртү комбинаты нигезендә оештырыла. Ветеран Татарстанның көньяк-көнчыгышын сәнәгать һәм торак төзелеше өчен эшләнмәләр белән тәэмин итүләрен ачык хәтерли. Бу колония зрәгенә тумады. Бу колония кирәк булды безнең нефтяной промышленностька. Чөнки бу колониядә агач әберләр ясалады, тәрәс рамнары, ишек рамнары, идән тактасы һәм бүтән шундый бик кирәкле продуктлар. Бүгенге көндә әлеге төзәтү учреждениесенә элек ирекләреннән мәхрүм ителгән җинаятьчеләр озатыла. Биредә агач һәм металл эшкәртү, төзелеш материаллары җитештерү үсеш алган, тегү участогы эшли. Хезмәткәрләргә бүләкләрне эшкә хезмәт генерал-майоры тапшырды. Ул ветераннарга рәхмәт белдерде. Тулаем коллектив хезмәтенең мөһимлеген билгеләп үтте. Колония начальник да котлау сүзләре җиткерде. Программаны Нефтче мәдәният йорты директорының скрипка чыгышы тәмамлады. Сентябрьдә чәч тарашлар да үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Моторлык тудыручы кулларында һәр көн кайчы тарак уйнап торган осталарны хезмәтенә җирле халык тарафыннан ихтыяҗ һәрвакыт зур. Киләсе сюжетыбыз героем яраткан һөнәренә 45 ел гомерен багышлаган Айгөл Хосаенова дәвам итә. 5 ел гомерен Рафига Фәхриева чәч тараш һөнәренә багышлаган. Көн саен диярлек аның куллары аша бик күп клиентлар уза. Менә бүген дә ул чираттагы даими клиентын кабул итә. Җитез куллар бик җентекләп җиренә җиткереп, прическасы озак матур булып торсын өчен тырыша. Светлана Самигуллина биредәге чәч тарашка күптәннән йөри. Аларны котлыйм бәйрәм белән. Самый главный исәнлек, саулык телим. Хәзер инде Рафига ханымга 63 яшь, һәр вакыт матурлык тудырып торган остага һич кенә дә үз яшен бирмәссең. Ул 8 ел инде лаеклы ялда булуына карамастан яраткан эшенә тугры булып кала бирә. Һаман да эштә. Монда минем апам эшли башлады баштан. Гел укырга авылдан килдем дә инде аның янына килеп утырайдым, карап утырайдым. Тымбарлы авылыннан. Миңа ничектер бик ошап китте аның эш башкаруы. Мин дә укуны битергәннән соң решила анда калырга, апа янында. Апа янында эшләгәннән соң Ростовка барып укып кайттык.
Рәфига ханым чәч тараш булып беренче көн эшкә барганын бүгенгедәй хәтерли. Ул көнне ул дулкынлану хисе белән уздырып җибәргән. Беренче эш көнендә куркыта инде, менә кулларын калтырап тора, кошын тотарга. Башта клиентлар утырмайлар иде. Аннан әйбәт эшләй башлагач, клиентлар утыра башлады, күбәя башладылар, чират җыела башлады. Менә шулай итеп өйрәнеп китәсең инде әкренләп. Рәфига Фәхриева бары тик хатын-кызларга гына прическалар ясый. Аларның чәчләрен кисә, шулай ук химия, милирование кебек процедураларны да башкара. Аның уста куллары бик күп кызларга туй прическалары да ясап куя. Бер сүз белән әйткәндә, хатын-кызга бәйрәм ясый ул. Заманнар үзгәреп торган саен кисү алымнары да, прическалар да үзгәреп тора. Рәфига ханым үз һөнәри осталыгын тагын да арттыру, камилләштерү өчен төрле курслар үтә, семинарларга йөри. Рәфига ханымның хезмәттәшләре дә аны хөрмәт итәләр. Аны үзләренең һичшиксез тәҗрибәле остазлары итеп саныйлар. С Рафигой апой мы проработали 18 лет. То есть 18 лет я с ней... Без Рәфига ханым белән бергә 18 ел эшлибез. Ул минем остазым. Мин бергә эшкә килгәч тә ул миңа һәрвакыт киңәшләрен биреп, һәрвакыт ярдәм кулын сузып торды. Куркып тормаска дәде. Мин Рәфига апага бик рәхмәтлемен. Ул булмаса, мин бәлки чәч тараш булмаста идем. Чөнки иң беренче булып әлеге салонга мин администратор булып килгән идем. Хәзер инде мин чәч тараш булып эшлим. Администратором, а потом стала парикмахером. Чәч тараш бик кирәкле популяр һөнәр. Һәркемдә үз эшенең остасы була алмый. Ә бүгенге сюжетыбыз геройлары осталарның да осталары. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.